Дусларым, минем бабам мәктәптә укыганда, үз яшьтәшләре арасында чаңгы ярышы буенча гел беренче урын ала торган булган. Әле дә кыш җитү белән көн саен чаңгы шуарга чыга. Менә миңа да матур чаңгылар алып бирде. Әйдә, син дә беренче булырга тырыш, улым, ди. Аның өчен миңа бик тырышырга кирәк. Тырышкан табар, ташка кадак кагар, ди бабам. Бабам белми әйтмәс. Әйдәгез, сез дә чаңгыларыгызны алып, урамга чыгыгыз. Киттек. Оста чаңгычылар ничек шуа әле? Менә шулай. Таудан да төшеп карыйм әле. Нинди текә тау. Ой, төшеп җиткәндә генә йыгылдым. Берәү дә күрмәде бугай. Ярар. Иң мөһиме, чаңгыларым исән-сау. Бабаем йыгылмыйча гына чаңгы шуарга өйрәнеп булмый ул диде. Аның өчен борчылмыйм әле.